Хәзер яңгырайсак тәбрикләү һүзләрен тыңлау өчен Альмира Тимергази кызы Акбердинны экран алдына сакырабыз. Беренче гыйнвар бер туган апайым үзенең 75 яшен билдәләй. Кадерле кешемә күңел түрендәге иң йылы хисләремне yetkергем килә дип яда һеңлеһе Динара Галләмшина. Әлеге көндә апайым тормыш иптәше менән Мәләвез калаһында көн итә. Тормыш иптәше Венер Уразгали улы менән тату гаилә корып, 2 кыз бала тәрбияләп үстерделәр. Өлкәндәре Гөлнара рәссам, Пермь өлкәһендәге Березники калаһында яшәй, балаларны ла һүрәт төшергә өйрәтә. Улар төрле конкурсларда катнашып, призлы урындар яулай. Икенче кызлары Эльвира музыкант гаиләһе менән Салават калаһында көн итә. Артур исемле ул тәрбияләйдәр. Ул Санкт-Петербург калаһында укый. Бүгенге матур көндә Венер язмабыз генә күрә алмай шул. Якты дөньянан бик иртә китте. Апайыбыз балалар баксаһында тәрбиясе булып эшләне. Хаклы ялга Салаваттагы химзаводтан китте. Альмира бик әүдем, уның тик ултырганын бер дә генә күрмәгән. 2011 елда Мәләвездәге мәдәният йортысында Надежда клубын булдырды. Бында хаклы ялдагылар килеп шөгыльләнәләр, шигъри кисәләр оештыралар, йырлайдар, бейдәр. Бергәләп китапханага, карттар йортына йөридәр. Маңлайда һәрдар булһа ла, күңел яшь булһын тидәр улар. Апайым руссала, татарсала бик матур йырлай, күп итеп китаптар укырга ла ярата. Театрда ла үдем катнаша. Ел һайын бар якындарын да кыш бабай булып, безне котлап, кәефте күтәреп бәрә. Без барлык якындары уны тууган көне менән котлайбыз. Ныклы һаулык, бәхетле озын гомер, куаныч, шатлыктар теләйбез дип яда Динара һеңлегебез һәм һезнең өчен иҗат иткән шигырьне ла укып ишеттерүне үтенә. Бул дөньяла үземне бәхетле итеп тоям. Бар күркәм кызым, бер тугандарым, энем, апайым. Кызым апайым көньякта Мәләвездә яшәйдәр. Энем еракта Тольяттида. Теләйм уңыштар Өфөнән Осаң апайымдың тууган көненә. Әлдә ул бар кайгы шатлыктарны бүлергә. Ара-ярак булһа ла, көн һайын гөрләшәбез, ниндәй аш, сәй эсәбез, ниндәй төштәр күрәбез. Апайыма зур рәхмәт әйткән килә, балалар өчен, безнең өчен дә йөрәге көя. Сәфәрләрдә йөрһәк, имтиханнарга инһәк, иренмәенчә безнең өчен матур дугалар кыла. Балаларын кунакты ах итеп каршы ала, ашын, аксаһын да хораган кешегә бүлә. Алдыңа башымды иям, һиңә саф апам. Мин һине яратам, һине бер касан да ташламам. Дәртең касмаһын, сәхнәдә йырларга ятһын. Китапханала укыган китаптар бетмәһен. Сын күңелдән һиңә апай изге теләктәр, илдә тыныслык, иман байлыгы, исәнлектәр дип изге теләктәрен yetkерә һеңлегез Динара, уның кызы Лилия, кызларыгыз Гөлнара Габдуллина һәм Эльвира Рафикованың гаиләһе. Яхшы җылысын тоймаса, ачыламай иделләр. Айныңда йолдызы барган, яктыра көннәр. Беребез өчен беребез кирәк, бергә барыбер җиңелрәк. Дөньялары ничек кенә авыр булмасын, бар канатларың сынмасын, гомерләр зая узмасын. Күкләр бар барлыкларга гомер юрасын. Барысы гына кышларда уякырмын. Яңгырда бит ике ярсыз елга буламын. Беребез өчен беребез кирәк, бергә барыбер җиңелрәк. Дөньялары ничек кенә авыр булмасын, бар канатларың сынмасын, гомерләр зая узмасын. Күкләр бар барлыкларга гомер юрасын. Бәхет шатлыгы барлыкны көтеп торсын, тигез барлыгы. Беребез өчен